Гомер агышын бер нәрсә дә туктата алмый. Ләкин кеше гомерен матур, әһәмиятле эшләре белән бәяли һәм гомерлеккә калдыра. Бүген үзенең олы 95 яшьлек сокланырлык юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Разия Ибрагимовна Сайфетдинова каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны барча бала оныклары. Сызрань шәһәреннән улы Кәбир, килене Өмме Гөлсем, Урта Терешкадан улы Камил, килене Мәрьям, Шырдаклыдан кызы Зәйнәп, Урта Терешкадан кызы Наилә, кияве Раил, 8 оныгы, 12 оныкчасы, Иске Кулатка, Сызрань, Самара, Крым, Мәскәү шәһәреннән котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз фәрештәбез 1929 елның 3 апрелендә якты дөньяга аваз сала. Язмыш дигән зәһәр нәрсә аны артык башыннан сыпамый. Бары 2 яшь булган чагында әнисе үлеп китә. Ятим балаларга никадәр авырлык күрергә туры килгәнен сөйләп тә бетергесез. Өстәвенә аларның дәверенә туры килгән бөек ватан сугышы да үз өлешен авырлыклар белән өстәп куя. Әнкәйебез сынатмый торган чын авыл хатын кызы булып җитешә. Гаиләләрендә әткәй белән 2 кыз, 2 улларын үстереп тәрбияләп, олы тормыш юлына да чыгаралар. Кызганычка каршы, аңа 50 яшендә үк ялгыз канат кага башларга туры килә. Тыллыкның да никадәр авырлыгын татыса да, балаларым дип җан атып, безнең өчен янып, көеп, эшләп, һәр яклап ярдәм итеп, чын кешеләр буларак җитештерә. Яшьлегендә авырлыклар күп кичерсә дә, әниебезнең картлыгы рәхәттә, балалары янәшәсендә, кияве Раил белән кызы Наилә гаиләсендә матур гомер өлешен үтә ул. Әниебез аппак урын җир өстендә, тиспе тартып, гыйбадәт кылып, Аллаһ Тәгаләгә таянып, барыбызга да исәнлек, дөньяларга иминлек сорый. Искиткеч җайлы, йомшак күңелле, ярдәм кирәк булганда җанын бүлеп бирергә әзер булган әниебезгә нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Әни, әбиебез, ярый әле син бар бу дөньяда. Балаларың өчен дөньядагы йолдызларның иң яктысы, гөлләрнең иң хуш ислесе. Эссе көндә күләгә, караңгы төндә якты ай, болытлы көндә нур сибүче кояш булып торасың. Безнең хакта гына уйланып, без дип борчылып, без дип шатланып, бөтен гомереңне әни син безгә багышлап яшисең. Саулыгың нык, гомерең бәрәкәтле, иманлы булсын. Безнең белән сөенеп яшәргә язсын. Табыннарыбызның мул, сыйлы, бәрәкәтле булуында синең өлешең бик зур, кадерлебез. Барысы өчен олы рәхмәт әйтеп, синең алда баш иябез. Бер кайчан да тимә сагыш җиле, әни, әбиебезнең нурлы йөзенә. Безнең өчен яши бит ул җирдә, кыен алса ала үзенә. Авыр чакларда син ныклы терәк, якты маяк булып торучы. Рәхмәт сиңа барысы өчен, әни, син бердән-бер безне аңлаучы. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән төшеп, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа озын гомер теләп матур сүзләр генә әйтәсе. Котлы булсын, әни, синең бәйрәм, тыныч булсын һәр чак күңелең. Шатлык, сөенечләр белән генә тулып торсын алда гомерең. Хөрмәтле Разия Ибрагимовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым исеңдә, күңелеңдә бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием, сине зурлыйбыз.
янында яшәр шатлыкка күмелеп тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлы теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме